Һәм менә каршыбызда айсберг. Аның кечкенә генә аппак башы безгә якынлашып бара. Ләкин калган өлеше һәр вакыт астыбызда булган. Балалардан да хәтәррәк нәрсә юктыр. Бу җинаять буенча начар хәбәрләр. Табылган бармак эзләре. Сезнең улыгызныкы. Моны аңлатып була. Алар бит бер мәктәптә, хәтта бер класста укыйлар. Әйе, беләбез. Улымны кулга да алдыгызмыни? Баштан ук шуны әйтеп үтәргә тиешмен. Синең бала булуыңа беркем дә карамаячак. Олылар белән бер рәттән хөкем итәчәкләр. Ант итәм, мин эшләмәдем аны. Без ышанабыз сиңа. Паркта булганыңны раслыйсың димәк. Һәм укучылар әйтүе буенча пычагың да бар имеш. Шулайдыр. Балабызны рәхимсез һәм усал диләр. Бу аның исеменә гомере буена тап булып калачак. Алар ялгышалар. Моны дәлилләргә кирәк. Үзегез шикләнгәнегез юкмы? Әлбәттә юк. Пычак кайда хәзер? Алдаган идеңмени? Балаңны якларга тырышу табигый. Судка таянып ятып булмый. Бердән бер бурычыбыз улыбызны яклау. Үз йортыбызда тоткын булып калдык. Гадәти гаилә булып кыланабыз. Без гадәти гаилә. Син моны гадәти дип саныйсыңмы? Җавапларны үзебез табарга тиеш. Мин барысын да беләм. Адвокатларның колы бәйләнгән. Менә мине берни дә шикләми. Онытмагыз, алар Джейкобны гына түгел, сезне барыгызны да гаеплиләр. Мине тикшереп йөрисезме? Нәрсәң белән уйладың? Бу бит дәлилләр. Син аны куркытасың. Рус курка башласын. Мин күптән куркам инде. Мин белергә тиеш. Дөресен әйт миңа. Син яхшы әти булырга телисеңме, әллә яхшы кешеме? Гаиләбез бер кайчан да гадәти булмады. Тик хәзер тормышыбыз икегә аерылды. Джейкобны яклау.